соңғы екі атнадағы преступлениялар бойынша һәм административ практика бойынша билгісіз біріншіден билгісіз затлар Кулева и партнеры есімді адвокат бюросы есімінде Ақтаныш ауылында яшәүче хатын қызыны Workers компанияға кіртілген акчаларны чыгарырга ярдәм итәбез дип алдап 94 мең ярым акчасын үзләштерәләр. Мария Сукса авылында яшәүче хатын кыз Instagram социаль челтәре аша товар кайтарырга заказ биргән була. Алдан 220 сум акчасын түләп куя, ләкин Почта Россия товарны кайтармый. Түбәнгәрәй авылында билгесез зат тәрәзәгә беркетелгән фанера кисәген алып ташлап, кешегенә рәхсәтсез тәрәзә аша китеп керә, һәм сумкадан 45 мең сум акча һәм банк картасын урлый. Яңа Илем авылында яшәүче Ират күп фатирлы өйнең подъездында була торып, участок вәкиленә аягы белән суга тән җәрәхәтләре китерә. Аңа карата тикшерү комитеты тарафыннан Җинаять кодексының 318 маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Илем авылында яшәүче Ират рәхсәтсез кешегенә ачык ишек аша китеп керә. Аңа карата Җинаять кодексының 311 маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Иске Булгада авылында яшәүче Ират 64 елгы 38 елгы хатын кызга карата сексуаль характердагы гамәлләр кыла. Аңа карата тикшерү комитеты тарафыннан Җинаять кодексының 132 маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. 7-нче преступление УАО Актанышская ХПП да эшләүче трактористына ул эш урынында булганда капчыкка тутырылган бодай килеп төшә. Ират авыр тән җәрәхәтләре ала. 143-нче статья белән эш кузгатылды. Административ практика киткәндә коронавирусу безнең 64 протокол төзелә. Икътнада нанесение побоев эш протокол в отношении родителей за неисполнение родительских обязанностей эш протокол, за появление в общественном месте в пьяном виде эш протокол, реализации алкогольной продукции в ограниченное время протокол, нарушение административного надзора протокол и несовершеннолетний балалар после 20 на нахождение после 22 часов без сопровождения взрослых эш протокол төзелде. ГИБДД эшчәнлеге килгәндә 239 юл транспорт хәрәкәте бу очрагы булды, 8 юл хәрәкәте теркелде. Чын җәрәхәтле авырлыклар булмады. Задержаны 3 водители за управление состояния. Актаныш, Такталачак, Иске Айманы авылында яшәүчеләр.